Хайырлы кеш, эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Яңа атнаның беренче көне китергән яңалыклар белән таныша башлаганчы тарихка күз салыйк. Асырның 100 елында бу көнне нинди истәлекле вакыйгалар булган. 1995 елның 30 мартында нәкъ 25 ел элек Татарстан Дәүләт Советының беренче сессиясе узган. Сессиядә Василий Лихачев республиканың вице-президенты вазифасыннан азат ителеп, Татарстан парламенты рәисе итеп сайлана. Аның урынбасарлары итеп Ринат Харис һәм Зилә Вәлиева вазифага керешә. Әлеге сессиядә беренче мәртәбә даими эшләүче депутатлар парламенты оеша. Беренче чакырылыш Дәүләт Советына 131 мандатлы округтан 130 депутат сайлана, 7 даими комиссия оеша. 1995 елның 30 мартында тагын бер истәлекле дата. Татарстан президенты буйрыгы белән Дәүләт трак фондында булдыралар. Тузган тракны бетерү программасы буенча күләмле эш башлана. 25 ел эчендә 4154 йорт төзелә. 170 меңнән артык гаилә траклы була. Бу вакыт эчендә инде 10 миллионнан артык квадрат метрда төзелеш эшләре алып барылган. 2001 елның бу көнендә Татарстанның министрлар кабинеты карары белән республиканың дәүләт музеена милли музей статусы бирелә. Ул бездәге барлык музейларны үз канаты астына ала. Бүген Татарстанның милли музее Россиядә иң зурларның берсе. Казанда 12 бүлекчәсе, Югары Ослан һәм Кама Тамагы районында 2 филиалы бар. Милли музей фондларында 800 мең берәмлек экспонат саклана. Без исә бүгенге көн яңалыкларына күчәбез бүген безнең программада. Ярым буш автобуслар. Күпме кеше йөртегез? Бу тегендә бер 5-6 кеше булды, вокзал ягына. Ял көнендә җәмәгать транспортлары ничек эшләде? Айза Шаймарда. Кинотеатр, аквапарк, ярминкә һәм автосалоннар эшләмәячәк. Как не работает? Планлаштырылмаган ял атнасында нинди хезмәт күрсәтү пунктлары эшләячәген Рания Абдрахманова белә. Кибеткә йөрмичә дә була икән. Звонокка басабыз да, ишек төбендә заказын калдырабыз да. Товарларны өйгә китереп бирү хезмәте ничек эшләвен Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Әллә карантин, әллә май бәйрәмнәре бер айга алдан килгән. Придем домой, руки помоем с мылом. Это не страшно. Я считаю, что коронавирус не страшнее обычного гриппа. Ни өчен Татарстанлылар өйдә бикләнеп утырмый? Бу хакта Алия Хайретдинова. Узган тәүлек эчендә Россиядә коронавирус йоктыруның тагын 102 яңа очрагы теркәлде. Бу илдә инфекция барлыкка килгәннән алып иң аяныч күрсәткеч. Россиядә хәзер 1836 кеше әлеге чир белән авырый, 66 кеше дәваланган, 9-ы үлә. Бу хакта оператив штаб хәбәр итә. Роспотребнадзор мәгълүматы буенча Татарстанда узган тәүлек эчендә коронавирус йоктыру очраклары теркәлмәгән. Дөньядагы вазгыять исә куркыныч. Коронавирус йоктыручылар саны инде 739 меңнән арткан. Иң күп очраклар Америка Кушма Штатларында теркәлеп бара. Билгеләп үтәргә кирәк, бүген Михаил Мишустин Мәскәүдәге өйдә утырып саклану чарасын илнең бүтән төбәкләрендә дә күрергә кирәк дип белдерде. Федерация Советы иртәгә административ кодекска үзгәреш кертүне караячак. Карантин режимын беренче тапкыр бузучыларга 15 меңнән алып 40 меңгә кадәр штраф янаячак. Кабаттан бузучылар өчен әлеге сумма 10 тапкырга арта. Бүген Татарстан президенты гомуми изоляция режимы турында игълан итте. Бу тормыш һәм сәламәтлеккә турыдан-туры куркыныч янаган очракта гына урамга чыгу рөхсәт ителә дигән сүз. Моны республиканың коронавируска каршы көрәш буенча оператив штаб җитәкчесе вице-премьер Ләйлә Фазлыева хәбәр итте. Чыгып йөрү хукукы Россия президенты указында язылган оешмалар һәм предприятиеләр хезмәткәрләренә генә бирелә. Шулай ук Татарстанда 1 апрельдән шәһәрара пассажир транспорты йөрүдән туктый. Әлеге чаралар илдә эпидемия белән хәл тотрыкланганча гамәлдә булачак. Данный режим самоизоляции распространяется на всех жителей Республики Татарстан. Изоляция режимы республикада яшәүче һәр кешегә кагыла. Бу яңа чара катгыйлатыла. Ул коронавирус таралмасын өчен эшләнә. Аның үз тәртибе булачак. Ул сезгә җиткереләчәк. Эшләгән кешегә бары тик махсус бирешмәсе булган очракта гына урамга чыгу рөхсәт ителә. Кибеткә, азык-төлеккә, даруханәгә, өй хайваннарын йөртергә, чүп түгәргә чыгарга. РКБда коронавирус белән авыручылар өчен урыннар әзерли башладылар. Ул госпиталь вазифасын үтәячәк һәм хастаханәнең травма үзәгендә урнашачак. Хәзерге вакытта анда дәваланучы пациентларны хастаханәнең төп корпусына күчерәләр. Өстәмә 200 урын әзерләнә. Аларның 70-е ясалма сулыш алдыру аппараты белән җиһазландырылган. Исегезгә төшерәбез, өстәмә урыннар шәһәрнең төрле медицина оешмаларында хастарларына. Казанның 2-нче хастаханәсендә исә ОРВның катлаулы формалары белән авыручыларны кабул итәргә әзерләр. Бу безнең травмцентр зданиесе, аерым торган здание. Ул зданиедә бүтән кирәкле эпидемиологик шартлар булдырыла. Гомумән 200 урын, аның арасында, аның içində 20 реанимация урыны, а инде кислород кирәк булганда безгә 70 урын әзер. На первом этаже на 6 коек, при необходимости на 8 коек оборудованных полностью
аппаратом искусственной вентиляции легких, мониторингом. То есть у нас это все в наличии имеется. Шалыда КамАЗ медицина хезмәткәрләренә эпидемия вакытында кияр өчен махсус костюмнар тегә башлады. Аны автомобиль заводының бер цехында җайга салалар. КамАЗдагы табибларның саклану костюмнары булмавы ачыкланды диләр монда. Сатып алам дисәң кытлык 2 ай ярым көтәргә туры киләчәк. Үрнәк итеп чума вакытында кия торган костюмны алалар да эшкә тотыналар. Берсе 2 сәгатькә исәпләнә. Гомумән илнең күпчелек оешмалары кебек үк КамАЗда ялда. КамАЗ с 30 марта КамАЗ предприятиесе 30 марттан 5 апрельгә кадәр ялга китте. Бу вакытка без җитештерүне туктаттык. Эшкә бары тик туктатырга ярамый торган цехта хезмәт куючылар гына чыга. Әлмәтнең Кванториум технопарк укытучылары да маска тегә башлаган. Эшкә үстелекләре белән алыналар. Кирәкле материаллар белән Татнефть тәэмин итә. Әзер битлекләрне күрше районнарга җибәреп баралар. Әлмәт Бөгелмә һәм Лениногорскиның участок полиция хезмәткәрләре һәм ЮХИД инспекторларына да таратылды. Аларның хәзер эше тагын да арта. Участок полиция хезмәткәрләре чит илдән кайткан халыкның карантинда утрамы юкмы икәнлеген дә тикшерә. Гражданнар белән аралашканда үзебезне дә башкаларны да инфекция таралудан саклап калыр өчен кирәк бу. Автоинспекторларда участок полиция хезмәткәрләре дә битлекләр киеп эшли. Коронавируслы каникуллар бу атнада бөтен ил белән бергә Татарстанда планлаштырылмаган ялга китте. Республиканың министрлар кабинеты карары нигезендә 29 марттан 5 апрельгә кадәр барлык күңел ачу оешмалары вакытлыча эшчәнлеген туктатырга тиеш. Учреждениеләр кагыйдәне үтиме. Рания Абдрахманова Казан оешмаларында булып шуны карады. Сейчас уже таких все меньше и меньше. Беренче тукталышыбыз кальянлы бар. Мы буквально чуть поработали и сразу закрылись. Без карар чыгуга диярлек ябылдык. Эшләрен дәвам итүчеләрне хукук сакчылары килеп тикшергән. Минтимер Нигъманов кебек эшмәкәрләр Казанда йөзләгән. Карар буенча кафе, ресторан, җәмәгать туклану урыннары бары тик өйгә илтеп бирү шарты белән генә эшли. Безнең икенче тукталыш Җиңү проспектындагы сәүдә үзәге. Кирип булмый, төп ишекләр ябык. Ишекләре ябык оешмалар тагын аквапарк, кинотеатр, автомобиль салоны, мунча, сауна, массаж ясау, солярий кебек матурлык һәм спа салоннар. 100 квадрат метрдан зуррак мәйданлы сәүдә үзәкләре дә тулысынча диярлек буш. Без кире алмаган сәүдә үзәгенең монысы икенче ишеге. Ул бары тик азык-төлек кибете һәм даруханәләр өчен генә кертә. Сатып алучылар инде хәзер кимәде чыннан да. Алар алдан посещаемость күбрәк итте. Безнең аптекта инде ул перчаткалар, маскалар, гиллар ишинде, башка әйберлек дип әйтеп була инде. Алар бармы менә сездә бүген сатуда? Битте уже, вот аларны алып бетерделәр. Балалар мәйданчыгында да тавыш ишетелми. Ресторандагы урындыклар өстәл өстендә. Хәтта гадәттә урын табып булмый торган парковкада да буш. Шундый хәл агросәнәгать паркында да. Карар буенча бу атнада барлык азык-төлек ярминкәләре тыела. Кайбер үзәкләрдә шулай кибетләр бөтенләй эшләмәсә, менә төзелеш кибетендә онлайн заказ биреп кирәкле әйберне сатып алып була. Билгеле бер кагыйдәләрне үтәп. Дилем заказ иттек, ялсага китәбез. Рядом траус, килдик, удобно. Шәхси куркынычсызлыкны тәэмин итү өчен бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы берничә киңәш бирә. Шуларның берсе чиратта торганда бер-береңә якын басмау. Казандагы төзелеш материаллары сатучы зур кибетләрнең берсе. Моның өчен менә шушындый билгеләр ясап куйган. Кибет эченә керергә ярамый. Хәзер автомобильләрнең тегермәчен алыштыручыры. Шуңа үзгәреш әлеге тармакка бик зыян китерми. Шиномонтаж, автосервис, машина юу, ягулык салу станцияләре үз эшен дәвам итә. Станцияләрдәге ризык хәзерләү урыннары гына эшләми. Шәхси медицина үзәкләре дә гадәти режимда эшли. Шулай ук банк, транспорт, хакимият органнары. Татарстан прокуратурасы искәртүенчә, эпидемиягә каршы көрәш чараларын үтәмәүчеләрне административ җаваплылыкка тартырга мөмкиннәр. Сезнең йорт янында шундый учреждениеләр күрсәгез, бу хакта экранда күрсәтелгән номер буенча шалтыратып хәбәр итәргә мөмкин. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов өлкәннәргә ярдәм күрсәтүне көчәйтергә чакырды. Хәтта үзе дә пенсионерлар белән кол үзәктән сөйләште. Хәзер Татарстанда өйдә утыручы өлкәннәргә кибеткә чыгып йөрүнең кирәге юк. Бу эшне без ярдәм итәбез социаль хезмәте һәм халык фронтының волонтерлары күрсәтә башлады. Айзат Шаймарданов дәвам итә. Что вас беспокоит? Какая помощь вам нужна? Рөстәм Миңнеханов кол үзәктә үзе үк пенсионерлардан шалтырату кабул итәргә булды. Президент вазгыятьне ныклап күзәтә, шуңа да һәр социаль даирә белән элемтәсен үзмәй. И это пройдет, но немножко терпения. Монда 598-35-98 номер аша мөрәҗәгать итәләр. Инде 200-дан артык кеше шалтыраткан. Аларга ярдәм итәргә волонтерлар да алына. Что нужно вам купить? Кыяр, кәбестә, сөт, дөге һәм башкалар кемгә нәрсә кирәк, һәммәсен китереп бирергә әзерләр. Ярты сәгать эчендә безгә 3 кеше шалтыратты. Менә хәзер безнең волонтерлар перчатка кияләр дә кибетләргә китә.
Qayсы кибеттен ничә сумга барысында өлкәннәрнең теләгенә карап сатып алдылар. Кибеттә вакытта ук волонтерлар телефон аша өлкәннәр белән элемтәдә кала. Дальше и овсянка, какая вас интересует. Любая. Алынган әйберләрне фатирга кадәр илтәләр. Волонтерларга мөрәҗәгать иткән кеше 71 яшьлек Фәрит Заһидуллин булып чыкты. Ул азык түләү өчен акчасын түләде. Урамга чыкмабыз. Өйдә утыра авыр түгелме? Ну, авыррак та. Без чыгабыз, природа монда бар. Күбрәк продукты сырайлар инде. Теге дарулы, аптекадан дарулар сырайлар. Татарстанда хәзер һәр районда волонтерлар штабы ешкан. Барлыгы 1500 кеше. Аларны махсус өйрәтәләр. Битлек, антисептик бирәләр. Для того, чтобы облегчить работу, где и как найти, потому что у нас у вас есть и у нас есть. Волонтерлар белән Казанда президент аерым очрашты. Шушы хәлдә әлеге эшнең мөһим булуына сызыклы юл. Мы говорим о той категории, которая в первую очередь должна быть это. У них же машин нет, этого нет. Они идут в магазин, они пользуются общественным транспортом. Вам больше надо, наоборот, звонить и говорить, что мы очень просим вас, чтобы вы оставались дома. Мы готовы вам сделать все, что нужно. Волонтерларга мөрәҗәгать итәргә теләгән өлкәннәр 8-800-234-11 кайнар линия номеры аша шалтыратырга тиеш. Это проинформировать наше население особенно. Безнең бурыч халыкка, өлкәннәргә мондый хезмәт барлыгын таратырга кирәк. Өйдә утыручы әби-бабайлар кибеткә йөрмә мөмкинлегенә ия. Пенсионерлар өчен Казанда йорт подъездларында хәзер төрле листовкалар тараталар. Әгәр волонтерларны чакырмаган булсагыз, ишекләрне ачмауны сорыйлар. В наших настоящих листовках указаны. Бу листовкаларга район хакимияте телефон номерлары язылган. Ачык Казан бердәм хезмәте номеры 063. Без монда бернинди түләүле хезмәтләр дә тәкъдим итмибез. Әгәр волонтерларны чакырсагыз, ул сатып алып килгән әйберләрне чек кәгазе белән чагыштырыгыз. Сораулар туса, кайнар линия яки район хакимиятенә шалтыратырга кирәк. Ойза Шаймарданов, Александр Лобанов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Ял көннәрендә ЮХИДИ һәм полиция хезмәткәрләре коронавирус таралу куркынычы турында тавыш көчәйткеч аша хәбәр итә. Хукук саклаучылар өйдә калырга кирәклеге турында кисәтә. Әлмәт, Чаллы, Түбән Кама һәм Казаннан видеолар социаль челтәрләрдә тарала. Бушап калган тукталышлар, ярым буш автобуслар бүгеннән Казанда җәмәгать транспортында йөрүчеләр саны 55%-ка кимеде. Ә юлларда машиналар 40%-ка азрак. Бу хакта бүген Казан мэриясендә белдерделәр. Хәзер 5 апрельгә кадәр җәмәгать транспорты ял көнендәге эш режимында эшли. Ойзат Шаймарданов тулырак. Сәйер күренеш. Бу буш автобуслар, троллейбуслар килеп туктый. Казанның Тукай мәйданы тукталышы халык белән тулы була иде. Бүген беренсерән генә. Все держатся дома. 7нче троллейбустан беркем төшмәде дә, беркем утырмады. Бу тегендә бер 5-6 кеше булды вокзал ягына. Уже в сторону Харитова, скажем, уже кешеләр калмады инде, кеше юк. Автобус йөртүчеләр һәм кондукторлар махсус битлектән. Җәмәгать транспорты ял көнендәге эш режимына күчте. Автобуста баручыларның күпчелеге эшкә баручылар. Эшкә бар. Маскам бар, но тутларга кирәк. Я в социальном 15 работаю. С работы идете? Чувство страха есть на автобусе? Никак. Почему? Не знаю, не боимся. Шулайда тукталышлар янында өлкәннәр дә күренгәли. Монда менә сустаклар авырта, шуңа йөрергә куштылар. Нидән? Врач, хирург. Я стараюсь больше ходить, это даже мне помогает для здоровья. Үзгәрешләрне бүген иртән метрода да күрергә мөмкин иде. Иртәнге вакыт һәм метроларда, бигрәк тә поездлар халык белән тулы түгел. Менә күрәсез, буш урыннар да бар. Һәм халыкның бер өлеше битлектән йөри. Метрода кешеләрдән өйдә утыруны сорап аудио игъланнар яңгырый. Грипп һәм коронавирус басырышы җәмәгать урыннарында булганнан соң буларыгызны югыз. Да, почему вы вышли? Потому что у нас проблема, мы едем в полицию. Нам надо заявление. Наверное, без маски, потому что хожу, вот чувства страха нет. Потому что я все-таки не верю. Узан атнада җәмәгать транспортында йөрүчеләр 30%-ка кимегән дип хәбәр иттеләр Казан мэриясендә. Бүген исә тагын да кимегән. Мы наблюдаем, что люди правильно восприняли ограничения по передвижению.
Безнең халык дөрес аңлады дип уйлыйбыз. Җәмәгать транспортында йөрүчеләр саны 55%-ка төште. Юллар да бушап калды. Казан хакимияте машиналар агымы 40%-ка кимегәнен терки. Пассажирлар ташучы предприятиеләр финанс яктан авыр хәлдә ди Казан мэры. Также серьезные сложности начинаются у транспортных предприятий. Пассажир ташучыларның проблемасы арта, барысы да финанс мәсьәләләр белән очраша. Шулай да профилактик чараларны алып барырга кирәк. Транспортларны чистартып торалар, кондукторларга битлек һәм перчатка, кул өчен антисептиклар бирелгән. Кимендә 5 апрельгә кадәр җәмәгать транспорты ял көне режимында эшләячәк. Айза Шаймарданов, Гадел Миндебаев, Яңа Гасыр каналы. Вирус Казанда таксида йөрүчеләр санында 2 тапкырга киметкән. Йөртүчеләр зыянны саный, алып барырлар иде дә бит кешесе юк. Чакыру булганын сәгатьләр буе көтәләр, әмма линиягә чыкмыйча да булдыра алмыйлар. Таксистларның эш графигы ничек үзгәрә? Нинди чыгу юлларын күрәләр? Гөлнә Сайфетдинова үзләреннән сорады. Гадәти көннәрдә такси чакырткач әлегә машина юксыз көтеп торырга ризамы дигән җаваплар да ишетергә туры килсә, хәзер инде андый тоткарлыклар бөтенләй дә юк. Такси чакыртып берничә минут үтүгә машина килеп тә җитә. Атлап түгел йөгереп килерләр иде. Заказлары гына кимегән. Шәһәр буйлап туктап торган такси машиналары көннән-көн ешрак очрый. Простые вещи, которые вирус боится как огня. Просто попробуйте, я думаю, хуже не будет. Видео карап торып бетәләр, аннан тынычландырсалар да таксистлар әле бу башыгына дип борчыла. Урагы, конечно, згәне. 30-40 минут көтәбез клиентларны. Наил Әхмәҗанов клиентларны шулай озаклап көтүен хәтерләми дә. Эш көне бара үзе, әмма клиентлар аз булгач керем дә юк бит. Безгә калу ягындан аны әйтмибез дә инде без. Диспетчерскага түлибез, аннары газга, бензин, менярым, аренда. Бөтенсе китә бетә. Күпчелек эшләми, шулай булгач таксиның кирәге калмый. Курку да юк түгелдер, безгә бит төрле кеше утыра ди таксистлар. Бөтенләй дә зыянга эшләмәс өчен кайберләре эш бирүчеләр белән уртак фикергә килә. Работодатель белән договориться. То есть буду меньше платить за аренду автомобиля. Дневная активность населения упала до... Кешенең активлыгы кимеде. Казанда, мәсәлән, агызыгы вакытында халыкның активлыгы 25%-ка азайды. Линиядәге машиналар да азрак йөри, якынча 10%-ка. Авыру юктыру куркынычы булганлыктан кайберләре линиядән китә, икенчеләре киресенчә кризис вакытында акча эшләп калырга тели. Әмма әллә ни эшли алмый. Это только начало. Дальше хуже будет. Әйтик, менә бу таксист арендага алынган машинасын кире тапшырырга җыена. Компаниядән ниндидер ташлама булмаса, эшләүдән мәгънә юк ди. Агрегаторларның күбесе бу мәсьәләдә ачыклык кертергә теләмәде. Шул ук вакытта бер компания 30 машинасын шәһәрнең медицина ярдәме күрсәтү оешмаларына тапшыра. Делают они это бесплатно. Беренче атнаны бушлай эшлиләр. Уртак эш алымын булдыргач, сәламәтлек саклау министрлыгы белән түләү мәсьәләсе каралачак. Әмма Россиянең икенче бер популяр сервисы BlaBlaCar үз эшчәнлеген вакытлыча туктата. Пандемия вакытында өйдә утырырга киңәш итәләр. Гөлнә Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Коронавирус шартларында банклар ничек итеп халыкка ярдәм итә? Реальное время интернет басмасында укыгыз. Кибеткә барып йөрисе дә юк, азык-төлек көнкүреш химиясе товарларын, әзер ризыкларын өйгә үк китереп бирәләр. Моңарчы булай ук популяр булмаган бу хезмәткә карантин вакытында ихтыяҗ икеләтә арткан. Кафе, рестораннарның барысы да заказга эшли хәзер. Карантинда халык нәрсә сорый, нәрсә ашый. Ризык ташучы егет кызларга таләпләрне Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Бәрәңге 3 килограмм, сөт. Яшелчә дә сөт ризыкларында. Җаның ни тели шуны. Телефоннан сорап шалтыратучыларга 1 сәгать эчендә кирәкле товарларны туплап, җыеп, илтеп тә бирәләр. Кибеткә барып йөрисе дә юк. Бу хезмәт ноябрьдә оешкан, ә хәзер карантинда аеруча популяр. Количество заказов увеличилось. Заказлар артты. Элек көненә 20 булса, хәзер 40-тан артык. Иң беренче чиратта ярмалар, консервалар, көнкүреш химиясын сорыйлар. Ширбәтле әйберләрне алмый башладылар. Имбирне һәр кешегә бүләккә бирәбез. Тиздән һәр подъездда әнә шундый азык-төлек шкафлары урнаштырырга җыеналар. Ул чагында курьер куеп киткән товарларны теләсә кайчан чыгып алырга була. Карантин дип хуҗабикәләргә көне буе ашарга пешерергә димәгән. Менә шундый белдерүләр һәр кафе, ресторан ишек төбенә язылган. Заказ бирәсең дә китереп бирәләр. Ә китереп бирүчегә өстәмә түләргә теләмәгән кеше үзе килә ала. Заказны ишек төбеннән кабул итәләр. Җаның теләгән ризыкны әзерләп, биреп тә җибәрәләр. Кафе, рестораннарның яңа режимда эшләвен президент Рөстәм Миңнеханов та килеп күрде. Кыстыбыйда эш графигын үзгәртеп, 3-4 көндә яңа шартларга яраклашырга туры килә. Аш-су әзерләүчеләр дә вакытлыча руль артына утырды диләр. Президент бу юнәлештә эшләүче эшмәкәрләргә онлайн мөрәҗәгать итеп, бу вакытлы кыенлыклардан чыгу өчен дәүләт тә ярдәм итәчәк дип белдерде. Доставка, она тоже требует издержек, может быть, какую-то часть доставки и издержки государство будет брать на себя. Но мы сейчас вот посоветуем, все внимательно посмотрим.
Клиентлар саны кимеде, заказ артты диләр Казанның тагын бер ресторанында. Манты эчпешмә кыстыбыйларны гына түгел, токмачлы ашларны да өйгә китергә сораучылар бар икән. Илтеп тапшыручы егетләр аш суынганны көтеп тормый. Чит илдән кайтучыларга да хезмәт күрсәтәләр. Күрешмичә генә әлбәттә. Карантинда булган кешеләргә бездә бар бесконтактная доставка. Без аларга килеп җиткәч я шалтыратабыз телефондан, я звонокка басабыз да, ишек төбендә заказын калдырабыз да, кешеләре заказ иткән кеше уже чыгып кына ала заказны. Кулларына киелгән, битләре капланган машиналарын 2 сәгать сайын чистартып торалар. Алар белә, хәзер өйдә тору яхшы, ә моның өчен шартларны тудырырга вәгъдә итәләр. Фәйрүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Яшел үзәндәге азык-төлекне кибетләргә тарату үзәге тәүлек дәвамында эшли башлаган. Хәзер складтан товарлар Татарстан, Вариел һәм Чувашиядәге 850 сәүдә ноктасына озатыла. Запас ким дигәндә 3 айга җитәрлек дип шандыралар. Ихтыяҗ булган товарларны кибетләргә ешрак җибәрсәләр дә, бәяне контрольдә тоталар. Токмач белән карабудайга булган сорау кимегән, әмма шашлык һәм аракыны күбрәк сорый башлаганнар. У нас есть запасы. Запас җитәрлек, контрагентлар белән мөмкин булган очраклар турында фикер алыштык. Бәяләр мәсьәләсендә эш алып барабыз. Алга таба ни генә булмасын, без әзер. Карантинмы, ялмы, бу сүзләрнең мәгънәләре төрле булса да, соңгы 2 көндә татарстанлылар аларны синоним итте дә куйды. Өйдә бикләнеп утырырга кирәклеген белмиләр дә кебек. Бүген дә иртән Казан паркларында кеше күп. Олысы да, кечесе дә шунда битлек кигәннәр дә күренә. Әмма күпчелеге саклану чараларын бөтенләй игътибарсыз калдырган. Әллә ышанмыйлар, әллә курыкмыйлар. Тулырак Алия Хәйреддинова. Моңарчы шау-гөр килеп уйнаган малайлар камераны күргәч тынып калдылар. Паркның бутавында алардан башка беркем юк. Уйныйлар, кулга эләккән һәр нәрсәне тотып карыйлар. Битлек саклану чаралары турында уйлаучы юк. То если заболеем, то вылечимся. Авырып китсәк, сауыгырбыз. Без бит риск зонасында түгел. Әйттеләр бит, бу шир 70 яшьтән өлкәннәргә куркыныч. Бер мәлгә парк тынып калган кебек тоелды, әмма эшкәрәк керсәң, олысы да, кечесе дә биредә. 2 метр ара кирәклеге турында уйлап караучы да юк. Күбесе карантинга кагылышлы сорауларны ишетмәмешкә салыша. Теләп җавап кайтаручылар да бар. Какая разница? Мы же не заразны, самое главное. Сказали, что в лесопарк. Интернеттан укыдык, паркларда, урманнарда йөрергә рөхсәт ителә дип язылган. Агачлар һаваны чистарта бит. Детей же надо как-то. Балаларга саф һавасыз шитен, үзебез генә булсак, өйдә утырыр идек, балалар белән режимны саклап булмый. Тик түзәргә туры килер мөгаен. Иртәгә Россия хакимияте административ кодекска үзгәрешләр кертүне караячак. Беренче тапкыр карантин режимын үтәмәгән гражданнар өчен штраф 15 меңнән 40 мең сумга кадәр тәшкил итәчәк. Кабат бузалар икән 10 тапкырга күбрәк түләргә туры килмәгәе. Әлегә исә ял итүчеләрнең кайберләре карантин һәм битлек турындагы сорауларны үнә бетерми. Отчетливо вам дал понять, что мы против. Почему вы? В общественной зоне. Спасибо за то, что тревожили. Бу күгәрченнәр бүген дә тәмле ипияш өченки татарстанлыларга өйдә бикләнеп утырыгыз дигән киңәш булып кала бирә. Менә Казан паркларында да кешеләр күп, балалар уйный һәм иң кызганычы күбесендә битлектә юк. Инде аңлатып та карадылар, ял түгел, бары тик карантин дип колак салучылар гына аз. Алия Хәйреддинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Өйләнешек дими, өйдә утырыйк ди һәм моны популяр алып баручы киңәш итеп түгел әрләп әйтә. Мәскәү урамнарында кеше күплеген күреп шаккаткан Лариса Гузеева Инстаграмында мөрәҗәгать белән видео элә. Меня разрывает. Я только что вернулась из города. Невозможно, яблоку негде упасть. Дети гуляют, родители, старики. Что вы делаете? Нельзя так, правда, опасно. Ну, не хотите жить, не нравится вам жизнь, ну убейтесь об стенку. Кояш килгән көнне өйдә утыру әлбәттә мәҗбүри куркынычсызлык чарасы, әмма бу әле берни эшләмичә диванда ятарга дигән сүз түгел. Өйдә дә бик күңелле шөгыльләр табып була. Салават Фәтхетдинов әнә сыерчыкларга оя ясау белән мәшгуль. 2 көн булмый түгел. Намсы, мосы кичкенәсе персонали шәпшәкләргә. Аны вакытлар, караңа, кызыллы. Нәмәгать тик ятмыйк. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, кыска вакытта рекламадан соң сезне спорт яңалыклары көтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам, исән мин булыгыз.
Новый офис обслуживания потребителей ОАО «Сетевая компания Победа». Наша основная задача – это присоединение объекта потребителя к электрическим сетям. Свет начинается с заявки на победу. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» легендарному трактору вторую жизнь. Xayrlı kech исәнмез, эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Динамо Казан хатын-кызлар волейбол командасы бу сезонда Россия чемпионы булып танылды. Бу шатлыклы вакыйга уңайыннан аларны Татарстан президенты Рустам Миннеханов та котлады. Волейболчы кызларның уста уены турында безнең репортажда. Бөтен Россия күләмендәге волейбол федерациясы карары белән Суперлигадагы чемпионатка йыму хакны даими этап нәтиҗәләренә карап ясадылар. Коронавирус белән бәйле ярышларның вакытыннан алда төгәлләргә туры килә. Әлбәттә, бу спортчылар өчен дә җанатарларга да моңсу күренеш. Призлы урыннарда күрсәткечләр менә булай. Динамо Казан командасы Россия чемпионы булып танылды. Икенче урында Локомотив. Өченче баскычта Уральчка командасы волейболчылары. Россия чемпионнарын Татарстан президенты Рустам Миннеханов котлады. Динамо Казан хатын-кызлар волейбол коллективын 2020 елда җиңү юллары белән котлыйм. Сезон барышында югары дәрәҗәдәге уен усталыгы сезне янә җиңүгә китерде. Кызганыч, Суперлига илдә коронавирус таралу аркасында алдан тәмамланды. Һәм волейбол җанатарлары плей-оффтагы иң кызык истә калырлык уеннарны тамаша кыла алмады. Шулай да чемпион исеме зур хезмәт нәтиҗәсе. Динамо Казан кызлары 6-нчы мәртәбә чемпион булып танылды. Соңгы тапкырлар 2015 елда мондай уңышка ирешкән иде. Ә менә Зенит Казан ир-егетләр волейбол командасы кызлардан бераз гына калышып Россия чемпионатында 2-нче урында калды. Волейбол федерациясының утырышының көн тәртибендә төп сорау ил чемпионатын вакытыннан алда төгәлләү иде. Призлы урыннар сайлап алу уеннары күрсәткечләренә карап белгиләнде. Зенит Казан 1-нче урында яулый алыр иде, ләкин ахыргы очрашуда алар Газпром Югра командасына оттырды. Акбарс хоккей командасының баш тренеры Дмитрий Квартальнов киләсе сезонда да континенталь хоккей лигасында үз вазифасында остазлык эшчәнлеген дәвам итәчәк. Ул үз бурычларын җиренә җиткереп башкара, без оннан канәгать клуб җитәкчелеге. Искәртеп узабыз, Дмитрий Квартальнов Акбарс клубына узган елның май аенда килгән иде. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау буласыз. Исәнмесез, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Иң элек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптәннән яңа аш бүлмәсе алырга телисезме? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ташламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат danielsuzakmaster.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта аз болытлы һава, 12 градуска кадәр җылы. Республикабызда циклон тәэсирендә явым-төшемнәр арта. Төнге температура 1 градуска төшә, төньяк-көнчыгышта көндез 15 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе Мензелә-Мензелеевскида яңгыр яву ихтималы аз, 14 градуска кадәр җылы булачак. Язның беренче айы җылы көннәр белән тәмамланса да, апрель башында һава шартлары сөендерергә ашыкмый. Алда көннәрдә һава торышы үзгәрә, кызганыч уңай якка түгел. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта сишәмбе иртәсе бераз явым-төшемле булачак. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә аз болытлы һава, җилкен яктан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Кояш бик зур, ләкин аны капларга бер кечкенә болыт та җитә ди халык әйтемнәрендә. Хәтфә яфрагы экстрактыннан ясалган Гиделикс ютәлдән котылырга ярдәм итә. Сироп ютәлне йомшарта һәм спазмны киметә. Гиделикс бөтен гаилә өчен аны яңа туган балаларга да эчәргә була. Чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Казанда бераз яңгыр явачак, 12 градуска кадәр җылы. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 768 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 74%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Хәерле, бәрәкәтле эш атнасы телим сезгә. Исән-имин булыгыз.